Bu dağa atның algı ayağı üçünmü, artkı ayağı üçünmü? Onun ayağı ağırtay mıken şuşu dağını qadaklaganda? Assalamu alaikum hürmetli dostlar. Bugün yarışlar temasını ko'tarasım kile. Elbette bu temaga kelgende at şabışlarından başlarga kerak. Menimçe tatarlarning atlar bilan beylanishi ayıruşa nıq hem burunғы. Kızganış, bugün ul beylanish bik zagif. Şulay da ul eli bik üzülmegende. Hazır biz sizge onu ko'rsatirbiz. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Өзімнің атқа шулай отырғаш, нишектер бұрынғы заманға көшкен кебек, өзімнің шулай хис етемін. Өзімнің хисләремне нишек әйтергә дә белмим, нишек сезгә, машалла. Күчерергә дә белмим, нишек үземнең хисләремне бик ошый. Һәм шаккатам нишек соң шундый бәләкәй балалар, шундый зур атны үзенә шул тыңлаттыралар. Шаккатам шуңа. Мен bu konni mektepke 3 yıl yedim. Men otlarda yürüyüm. Bu beleköy ot. Kopлял. Biz onlarını çıstartabız, oşattabız. Soylıyız biz onlarını. Siz үзегез булай ярышларда әле катнашмадыгыз, Мен катнаштым. Ярышларда катнаштыңыз. Әйе. Шәһәр Сабан туенда мен катнаштым. Мен өзім атларда жүрмейм, мен аларны ашатырга, тарарга яратам. Миңа монда килергә ошый, карарга аларга. Әлеге атнада менә конкурс буенча ярышка барып кайтканнар иде Казанда, ике кызларыбыз катнашты. Ат үзенең эмоциональ халатын, үзенең кулаклары белән, аяклары белән, күзләре белән һәм хәрәкәте белән кешегә сиздертә. Атның аякларын дагалаганда, ат үзенең менә шул авыртуын сизәме? Юк, алар сизмиләр. Алар тыяклары безнең тырнак шикелле. Şahsen özüm işinde hem sizin kubügüz işinde at şabışların Sabantuydan ayırıp bulmayın. Nək şuşu məşhur Tatar beyramında at uzışları da başqa yarışlarda uza. Elek nişik bulğan iken Qoyaş gazetasındağı reportajga күз salıq əli. Ondan 1913 yılғы Saban toyu yarışları turunda bilib bula. Saban toyunun birinci günü iski stil bilen 10 mayda şəhər ipodromunda ütkərilgən. Sport türünə qarğan yarışlardan at çabışuları, velosiped uzışları, jəyəvli yürüyüşləri kullanılgan. Kilgən xalqның sonu 2500'den artıq bulğan. Ipodromga kirmişə tıştan biletsiz qaravçılar da baytaq bulğan. At şabışında birinci bulup Kibəxoja avılından İslam Gali atı bulğan. İkinci günni bağanağa minu yarışı da ütkərilgən. Saban toy 3 gün uzğan. Üçüncü günni resmi şaralar uzğan. Əligi tantanalı günni 3000'den artıq jıyılğan xalq arasında şəhərinin məğtəbər imamları, boyları da şaqtığına küp görünələr idi. Vitse-gubernator hem politsmeyster da kilib 1 saat tamaşa qılıb turğan. Saban toyuna reislik ituşilər Bedriddin Apanayev bilen Ahmet Gerey Əjimov bulğanlar. Saban toyun uyuşturu üçün Hayriye Cəmiyyəti cavablı bulğan. Əbi babaylarımız hokey oyunun bilməgənlər. Lakin hazırki vaqtda hokey oyunu bik populyar.
Безнең менә авылда, теге әти-әниләр авылда үскәч, бабайлардан сорыйбыз. Без ди үш көнне ди бозны чистартып, талларны бүкләп ди, теге атның тәкәйләре белән ди ниләр уйнап йөри идек, уйнаганнар инде. Бабайлар çıkmağınlardır. Babaylarının bütün işleri kübüyü. Soğuş vakıtından sonra hokey oynarga vakıtlar bulmağandır. Eti oynagаны hokey музыканчы кишинде Тресте спорт инструкторы булып эшләгәне, Факыранкомда хоккейлар да күрде, футболлар да күрде. Ир кешеләргә нәрсә бирә? Тәртип бирә. Үз вакытында киләсең, үз вакытында бузга чыгасың, үз вакыты белән буздан чыгып китәсең. Кардәшләр белән киңәшләшү. Үзегез күреп торасыз монда ничек? 20 кеше җыелды, әле бөтенесе дә киреп җитмәде. Кардәшләр дә җыелды. Әлхәмдүлилләх. Мин монда хоккей уйнаганда кардәшләр белән аралашам. Ну, бу безнең как бы здоровый образ жизни була инде, сәламәтлек. Монда килеп уйнаганда күңел тынычлыгы алам. Кардәшләр белән аралашудан иман байлыгы арта. Әлхәмдүлилләх. Мөгаен сез минем белән килешерсез, бу ярыш иң борынгыларның берсе. Чисто техническую победу одержал Эльдаров Нижнекамск. Безнең бу ирекле көрәш ул вообще сугыштан соң гына культивировать итә башлады. Сугыштан соң гына. До этого безнең татарлар татарча көрәшәләре тысячелетиями. Бездә бик күп призер союзы. Почему? Потому что алар татарча көрәштән чыкканнар, ирекле көрәшкә, греко-римский көрәшкә, дзюдо көрәшенә, алар бик күп призер союзы, чемпион союзы бездә бик күп татарлар арасында. Көрәш, во-первых, көрәш бирә общее физическое состояние. Мужчина должен бороться. Көрәшкә чыгарга үзе нинди смелость кирәк. Коверга чыгарга көрәшергә. Без бәләкәй балаларга әйтәбез, вышел на ковер, уже чемпион диябез. Уже чемпион. Көрәш ул сәламәтлек генә түгел, ул тормышны тәртипкә сала. Чистую победу на ковре одержал Али Ахмедов, Истричинский район. Бу галимне белмәгән кеше юктыр. Ул зур галим, ислам дине белгече. Муллаларны бик яратып бетермәсә дә, Тукай да аны кирәк булса әйтеп бирәм. Ул шәп хәзрәт. Тулган ай күк балкып чыккан Шихаб хәзрәт дип мактаган. Мәрҗани китапларында гарәп телендә язган. Шуңа күрә аны бөтен дөньяда да беләләр. Әмма кайберләре әле аның оста көрәшче булуын белмиләр. Ул иң көчле батырлар белән көрәшкән һәм аларны җиңә торган булган. Юкка гына түгел, чөнки спорт белән шөгыльләнү мөселман тормышында мөһим урын алып тора. Ул бит пәйгамбәребезнең сөннәте. Хәзрәт бу хакта төгәлрәк сөйләр. Һәм инде безнең динебезгә килгәндә, ислам динендә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның төрле хадисләре бар. Ярышу турында һәм без мисал китереп әйтә алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең хатыны белән мәсәлән йөгерүдә ярышкан һәм шулай ук бар аның пәйгамбәребезнең сүзләре йөзү турында, атта чабышы турында бар хадисләре. Ул балаларны өйрәтегез дигән шуларга. Һәм пәйгамбәребезнең бар шулай ук хадисе ул әйтә, көчле мусульман зәгыйф мусульманга караганда Аллаһка якынрак, ләкин икесендә дә бар хәерлелек ди. Һәм шулай да без әлбәттә спорт белән дә шөгыльләнергә тиешбез. Үзебезнең тәнебез артыннан да карарга тиешбез, чөнки бу безнең аның тәннең дә безнегезгә карата хакы бар. Һәм без аны үтәргә тиешбез.
Ләкин шулай ук онытмаска тиеш без изге эшләрдә дә ярышуны. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәндә әйтә: "Фастабикул хайрат", ягъни ярышыгыз изгелекләрдә. Изге гамәлләр кылуда, садака бирүдә, башка изге гамәлләрдә ярышыгыз. Спорт белән шөгыльләнгән кеше көчен, сәламәтлеген арттыра. Үз милләтенең тарихын, гореф-гадәтләрен өйрәнгән кеше тамырларын ныгыта. Динен өйрәнгән кеше тамырлардан матур агач үсеп, татлы җимешләрен бирсен өчен көчен һәм сәламәтлеген дөрес кулланырга өйрәнә. Ә бөтен көч һәм куәт Аллаһы Тәгаләдә генә. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум.